Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тирә-ягыбыз чиста булсын, калабызда язгы өмә узды. Менә шулай бергәләп чисталык өмәләре уздыру традициясе илебездә совет чорыннан ук кереп калган күркәм традиция. Нәкъ шулай итеп безнең әби-бабаларыбызда эшләгән, әти-әниләребездә эшләгән, бүген аны яшьләрдә дәвам итә. Гаять узды, бәйрәм дәвам итә. Хәйриячеләр нәни әлмәтләрнең күңелен күрде. Менә шулай итеп зурлап уздыру минемчә бик дөрес әйбер. Безнең динебезгә дә туры килә, әлхәмдүлилләх. Балалар да бөтенебездә бик канәгать, Аллаһ разый булсын. Яңаша инглиз дәресләре. Әлмәттә чит тел буенча ачык дәресләр үтте. Шул вакытта минемчә хәзерге заман технологиялары куллану дәресләрдә ул шулай ук бик мөһим, чөнки балалар белән бер үк дулкында булырга кирәк һәм без дәрестә Пlikers кебек программаны кулландык. Калабызда апрель айының традицион шимбә өмәсе узды. Оешкан төстә район һәм шәһәр хезмәтләре, предприятие, уку йортлары коллективлары кулларына тырма һәм себерке тотып кыш дәвамында җыелган чүпчәрдән арынды. Аннан соң яуган яңгырны да исәпкә алсак, калабыз чын мәгънәсендә чистарып, сафланып калды. Экология 2 айлыгы игълан ителгән көннән алып районыбызда чисталык юнәлешендә башкарылган эшләр тагы да активлашты. Беренче шәһәр һәм район өмәсенә кадәр дә авыллар һәм микрорайоннарда халык тәртип урнаштыра башлады. Әлбәттә, инде тоякның авыр башы коммуналь һәм юл хезмәтләренә төшә. Алар һәр вакыт сафта, ә мондый өмәләр барышында чисталыкка битараф булмаганнар да кушыла. Менә шулай бергәләп чисталык өмәләре уздыру традициясе илебездә совет чорыннан ук кереп калган күркәм традиция. Нәкъ шулай итеп безнең әби-бабаларыбызда эшләгән, әти-әниләребездә эшләгән, бүген аны яшьләрдә дәвам итә. Калабызның үзәк мәдәният һәм ял паркы шәһәрдә яшәүчеләрнең генә түгел, безгә кунакка килүчеләрнең дә иң яраткан урыннарының берсе. Әлмәт үзәгендә урнашкан бу ял итү урынын тәртипкә салу өчен бирегә Шимбә итәсеннән үк күп санлы нефть һәм газ чыгару сәнәгате предприятиеләре коллективлары җыелды. Һәрберсенең үз участогы. 16 гектар мәйданны били торган парк коллективына җиренә җиткереп эшләгәндә бер көндә генә йырып чыгам димә. Ә менә бергәләп тотынсаң, ярты көндә җитә. Всем будет хорошо. Бабушки и дедушки будут гулять и наслаждаться чистотой в парке. Экология һәм төзекләндерү департаменты мәгълүматлары буенча экологик өмәдә 8000 кеше катнашкан оешма предприятие, шәһәр һәм район хезмәтләре, уку йортлары коллективларының күмәк эшчәнлеге нәтиҗәсендә көнкүреш калдыклары полигонына 1120 кубометр чүп чыгарылган. Узган шимбәдә табигать сакчылары үз мисалларында тирә-ягыбызга булган мөнәсәбәтләрен күрсәтеп калмады. Яшел мөхитнең кадерен белергә дә өйрәтте. Шундый чараларның чираттагысы Яшь экологлар фестивале. Әти-әниләре өмәдә катнашкан вакытта балалары да бер генә дә тик тормый. Менә инде икенче ел рәттән шәһәр паркы территориясендә балалар өчен махсус экологик фестиваль уза. Анда төрле остаханәләр оештырылган. Мисал өчен, менә шушындый алдан әзерләнгән агач һәм сүз җеп ярдәмендә биредә менә шушындый күңелле бөрилыкларны үз кулың белән ясарга була. Яшь экологлар фестивале Татнефть компаниясе хезмәткәрләренең балалары өчен махсус оештырылган. Шулай итеп, берәүләре әйләнә-тирәлекне сакларга физик көчен кертсә, икенчеләрнең максаты тагы да зур. Бу киләчәк буынның табигатькә сакчыл карашын бүген үк формалаштыру. Әти-әниләр үзенең балаларын безгә тапшырдылар. Без алар белән уеннар үткәрәбез, чәчәкләр утыртабыз, төрле поделкалар ясыйбыз һәм аларга бик күңелле монда һәм аларның вакытлары файда белән үтә. Фестивальдә катнашучы балалар өчен программада ярыйсы кызыклы. Бу экологик остаханәләр биологик лабораторияләрдә булдырылган үсентеләрне утырту. Бу юнәлештә нәниләргә 2нче лицей һәм 1нче гимназия укучылары да ярдәм итә. Ике уку йортында да биологик лабораторияләр бар. Анда укучылар үсемлекләрне клонлаштырып, төбәгебезне, тирәлегебезгә файдалы булган үсентеләр белән тәэмин итүдә булыша. Моннан тыш кызлар башта остаханәләрне дә оештырды. Без бүген мастер-класс бардык. Менә шундый травянчик ясадык. Пчелочекны тутырдык баштан, овес белән, аннары опилка белән. Аны ясагач, әз генә буядык. Аннары аны өйдә, можно замочить, и он үлән үсе башыннан.
Фестивальгә килгән һәр бала тотрыклы үсеш максаты илчеләре белән аралашып, табигатьне ни өчен сакларга кирәклеген аңлата торган өстәл уенында үзләрен сынап карады. Ул уен көнкүреш калдыкларын аерым җыярга да өйрәтә. Фестиваль ахырында барысы бергәләп яшь экологлар аллеясына лабораторияләрдә үстерелгән усакларны утыртты. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Ел сайын 22 апрельдә бөтен дөньяда халыкара җир көне билгеләп үтелә. Тахиров исемендәге 1-нче лицейда әлеге бәйрәмгә багышланган Җир язмышы безнең кулларда региональ экологик белем һәм тәрбия фестивале узды. Анда мәктәпкәчә белем бирү оешмаларыннан мәктәпкә әзерлек төркемнәре тәрбияләнүчеләре һәм башлангыч сыйныф укучылары катнашты. Тулырак алдагы минутларда. И как часы затмения, ждем светы земные, видим сны. Фестивальдә 4 команда катнашты. Эколята дошколята, друзья природы, экочемпионы һәм эковенок. Алар барысы да теләп туган як табигатын саклау өстендә эш алып бара. Традицион рәвештә фестивальне үткәрүдә Шиповских исемендәге Далла дәүләт табигать заказнигы хезмәткәрләре дә ярдәм күрсәтте. Biz, значит, заказникта аштык балалар өчен специальный тропа дип аталган, ул экологический тропа дип атала. Значит, без аларны инде күптән уздырабыз. Менә быел беренче тапкыр без кышкыны уздырырга уйладык. Әле кышкыны безнең бу экологический тропа уздырганыбыз юк иде бер качанда. Ул бик матур килеп чыкты. Балалар инде шундый канәгать булдылар. Фестиваль үз эченә төрле бәйгеләрне ала. Команданың визит карточкасында катнашучылар үзләре һәм кеше ватанга мәхәббәтләре турында сөйләде. Аны саклау проблемасының әһәмиятенә аеруча игътибар итте. Табигать дуслары командасыннан Мурат Фәттахов безгә мирас итеп калганны саклап калу мөһим дигән фикердә. Важно природу беречь. Если не было земли, то не было нас. Не было нас, не было ничего, было пусто. Если мы вместе, то сможем все. 58-нче шаян нәниләр балалар бакчасы балалары Шүпчәр аркасында күпме экологик бәла булырга мөмкин икәнлеге турында уйланды. Но мы же можем помешать этому. Совершенно верно, беречь, охранять природу. Это же так просто. Убрать за собой мусор, сдать макулатуру, посадить дерево. Очень важно беречь природу, надо убирать за собой мусор, и тогда вы можете жить долго. Белемнәрен фестивальнең икенче өлешендә тикшерделәр. Аларны эрудит, вода-не-вода исемле викториналар һәм табышмаклар көтте. Яшь экологлар шулай ук кул эшләре бәйгесенә 100дән артык эш тәкъдим итеп, үзенең осталыкларын күрсәтте. Biz игътибар итәчәкбез балаларның менә нинди белемнәр туплаганнары шушы көнгә, чөнки уку елы азагыда җитеп килә. Алар бит инде ел башыннан эшли башлар, хәтта җәй көнендә алар кунакка чакыралар. Шушындай эшләрне күрсәтәләр үзләренең. Менә алар инде нинди белем туплаганнар, нәрсәгә өйрәнгәннәр, нинди үзләренең камилләштергәннәр, кайсы теге үзләренең алган алымнарын, кайсы якларны. Һәм инде әлбәттә балаларның эшчәнлегенә игътибар итәчәкбез. Фестиваль нәтиҗәләре буенча иң яхшы командаларны дипломнар белән бүләкләделәр. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Инглиз теле дәресләрендә нинди яңалык кертергә кирәк? Ул нинди юнәлештә үсәргә тиеш? Бу сорауларга җавапны республика күләм семинарда ачыкладылар. Семинар практикум Әлмәтнең Адымнар гимназиясендә үтте. Әлеге тәҗрибә бүлешү тәҗрибәсе Адымнар күптелле белем бирү комплексы коллективы арасында уңай традициягә әйләнеп бара. Чит тел буенча ачык дәресләрендә Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле хезмәттәшләр, укытучылар.
Татар телен без туган телебез булганга белергә тиешбез. Рус телен исә Россия җирлегендә яшәгәнгә күрә өйрәнәбез. Ә менә чит телләр баланы төрле яктан үстерү өчен укытыла, ди остазлар. Инглиз теле буенча оештырылган семинарга килгән кунаклар башта актлар залында җыелышты. Аларны Адымнар Әлмәт күптелле гимназия җитәкчесе Илшат Яруллин каршы алды. Барыбызга да уңышлар, и после окончания всех мастер-классов мы вас всех ждем в актовом зале. Бик зур рахмәт. Today we have guests. Let's welcome them. 1, 2, 3. Good morning, Good, thank you. Sit down, please. Аннары кунаклар 3 төркемгә бүленеп ачык дәресләргә таралды. Бу сыйныфта катнаш дәрес бара. Укытучы Рамиля Сагыйдуллина аны 2 телдә алып бара: татарча һәм инглизчә. Аның фикеренчә, укучыларга да, укытучының үзенә дә 2 телне өйрәнү һәм укыту бердә авыр түгел. Киресенчә, баланың эрудициясен һәм иҗади потенциалын үстерә, ди ул. Без дәрестә фантазияны үстерергә тырыштык һәм җеп белән рәсемнәр ясадык, төрле төсләр кулланып. Шул вакытта, минемчә, хәзерге заман технологиялары куллану дәресләрдә ул шулай ук бик мөһим, чөнки балалар белән бер үк дулкында булырга кирәк һәм без дәрестә Plickers кебек программаны кулландык. Инглиз теле дәресләре тулысынча чит телдә алып барыла. Бу безнең төп кагыйдә, ди укытучылар. Алар фикеренчә, яңа техника, яңа программалар барысы да укытучыга дәресне аңларга һәм мавыктыргыч итеп бирергә ярдәм итә. Альбина Юсупова дәрес кызыклы һәм файдалы булсын өчен аның темалары да актуаль булырга тиешлегендә ассызыклый. Инглиз теле дәресләреннән тыш бүген кунакларга технология дәресләрен күрсәттеләр. Әлеге кызлар тукымадан сумкалар тегә, өстәвенә үзләренең мәктәбенең исемен дә чигеп куя. Ә малайлар исә токер станокларында шахмат фигуралары ясау белән мәшгуль. Ә икенче бүлмәдә шүлмәк сәнгатен яратучылар җыелган. Әлбәттә, инде бүгенге көндә менә без шул инглиз телен, татар телен һәм дә инде рус телен өйрәнүгә зур игътибар бирәбез. Инде бүгенге семинарда дәресләр алар әлбәттә күбесенчә шушы телләрдә күрсәтелә. Моның ара Кытай теле һәм дә инде француз телендә дә дәресләр күрсәтелә. Семинарга нәтиҗә ясап, Илшат Яруллин билингваль укыту балаларга фәннәрне яхшырак үзләштерергә булыша, фәннәрне тиз һәм җайлы кабул итүдә ярдәм итә дигән фикерне җиткерде. Алса Әхмәтҗанова, Илһам Әхмәтҗанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан нефтінің 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында Ураза бәйрәменә багышланган чаралар узды. Бәйрәмдә Энҗе Хәсән Шинда катнашты. Көн җылы һәм кояшлы булу сәбәпле, әлеге чарада Әлмәтлеләрдән тыш, республикабызның күрше шәһәрләрендән дә мөселманнар катнашты. Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар, мәдәният һәм ял паркы хәрия фондлары белән берлектә Әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунаклары өчен бәйрәм оештырды. Ул балаларга да, өлкәннәргә дә шатлык китерә торган күркәм традициягә әйләнде. Бәйрәмдә балалар Коръән аятлары, дугалар, шигырьләр укып, төрле бәйгеләрдә катнашып, аттракционнарга билетлар оттылар. Шулай ук Әлмәтлеләр һәм калабыз кунакларын 12 шәһәр мәчете тарафыннан әзерләнгән кайнар пылау, эчпишмаклар, коймаклар, туңдырма белән дә сыйладылар. Бәйрәмдә катнашучылар чарадан алган тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Бу бәйрәмгә инде без кайттык үзебезнең шәһәребезгә, әле үзебез Санкт-Петербургда торабыз. Бу бәйрәмгә шатланып, алдан кайтып, әзерләнеп, туганнар белән, дуслар белән күрешеп, менә татар рухы, мөселман, татар рухы ул монда күбрәк сизелә. Санкт-Петербургда да бар. Монда үзебезгә таныш йөзләрне күрү бик тә шат. Күңелгә рәхәтлек бирә, җанга дәрт бирә. Бу бәйрәм ике гаит бәйрәме мөселман дөньясында иң олы бәйрәмнәрдән һәм менә шулай иттереп зурлап уздыру минемчә бик дөрес әйбер. Безнең динебезгә дә туры килә, әлхәмдүлилләh. Балалар да бөтенебездә бик канәгать, Аллаһ разый булсын. Бүген шатланышып бөтен Әлмәт мәчетләре кем пылау пешереп чыкты, кем коймак белән чәй пешереп чыкты. Безнең мәчеткә инде теге эчпишмак традиционный алып чыктык, әлхәмдүлилләh. Шунда кешеләрне таратып, кешеләрне шатландырып, аларның рәхмәтләрен, әҗр-савапларын җыйдык. Иншаллах
Ураза бәйрәменә багышлап, һәр елны күрмәүчеләр һәм мөмкинлекләре чикле булган әлмәтлеләр өчен бәйрәм оештыру күркәм гадәткә керде. Быел ул 21 апрель көнне үтте. Ассоль кафесында үткән Ураза бәйрәменә багышланган хәйрия ашында 80 әлмәтле катнашты. Бәйрәм чарасын ачып, кунакларыбызны районыбыз имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сунгатуллин сәламләде. Ул киләчәктә дә мөхтәсибәт күрмәүчеләр һәм чукраклар җәмгыяте белән эшне дәвам итүен ассызыклады. Шулай ук ул килгән кунакларга рәхмәтләрен җиткерде, аларга сәламәтлек һәм бәрәкәтле тормыш теләде. Аллаһ рәхмәтләр яусын барыгызга да Аллаһ субханаһу ва тааля һәрберегезнең сәламәтлекләрегезне арттырсын, тәннәрегезнең дә, җаннарыгызның да сезгә сабырлык бирсен. Аллаһ субханаһу ва тааля шушындый сораулар сәбәпле иртәгә сезнең иман китерүчеләрегезгә Аллаһ субханаһу ва тааля җәннәт бирсә иде. Бәйрәмгә килүчеләр дә оештыручыларга рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә, безне шушы бәйрәмгә чакырганы өчен Әлмәтнең мөхтәсибәтенә, Ансар фондына, благотворительныйга җитәкчесе Бажутов и кемнәр ярдәм иткән, акчалата, продукция белән без бик зур рәхмәтлебез. Елда шушы бәйрәм үткәрелә. Безнең сукырларда, соңгырауларда мөмкинчекләре чикле булган инвалидлар барысы исеменнән дә рәхмәтемне әйтәсем килә. Без мондый мәҗлесләргә берничә ел уже киләбез инде. Минем улым Айдарны хөрмәт итеп шулай һәр вакытта да чакыралар. Бәйрәмнәргә менә зур пакетлар белән һәр елны бер бәйрәмне дә калдырмыйча, менә шулай зурлыйлар инде. Хәйрия фонды Ансарга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, безне шушылай якын итүләре өчен. Чара Коръән укып җәмәгать белән илебез һәм республикабыз иминлеге өчен дуга кылу белән тәмамланды. Әлеге бәйрәм турында тулырак сез 3 май кичке сәгать 8-дә чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хасаншина, Илдар Гимаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динар Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.